Тәулікнің қайырлы сағатында исәннәрмесіз, дуслар. Урамда яз, рәхәт. Телекраннардан музыкаль қойма хит парады біздің білән тағы да рәхәтрәк. Шулай бит. Үй қиықларынан томшы тама башлагач, яз турында туйганчы рәхәтләнеп сөйләшергә була. Шуннан әле мәхәббәт темасына да кіріп кетсәң, гомумән сүз бетми. Безнең эфир вакытыбыз шикле. Шуңа күрә без бүген артистларыбызның татар дөньясында, әдәбиятында, сәясәтендә, сәнгатендә кемне үрнәк итәләр, кем белән кызыксыналар икән, шуны ачыкларбыз. Кыскасы, татарның күренекле шәхесләре хакында артистлар күзлегеннән чыгып сөйләшербез. Эфирда сезнең белән мин, Алиса Җамалиева, һәм без музыкаль коймакны башлыйбыз. Гадәттәгечә хит парадыбызны премьера белән ачып җибәрик. Биредә бер безнең уйларыбыз дип аталган җыры белән Рамил Галимҗанов. Hazır yatlarбыз, җитәкләшеп атларбыз, сөю дигән сак хисләрне мәңге сакларбыз. Бер безнең уйларыбыз, бер безнең юлларыбыз, бер кайчанда аерылмас куллардан кулларбыз. Бер безнең уйларыбыз, бер безнең юлларыбыз, бер кайчанда ayrılmaz kullardan kullarбыз. Bir kayşanda ayrılmaz kullardan kullarбыз. Хит парадыбызның икенче премьерасы Ләйсән Гимаевадан. Ләйсән өчен татар дөньясының күренекле шәхесләре ул сәнгать өлкәсе вәкилләре Нәҗибә Ихсанова һәм Флюра Сөләйманова. Алар икесе дә үз юнәлешләрендә зур дәрәҗәгә ирешкән шәхесләр, легендлар дисәк тә була. Нәҗибә Ихсанова Ләйсәннең әбисенең укучысы булган. Шуңа бәләкәй Ләйсәнгә әбисе аның турында кызыктырып шактый истәлекләр сөйләп, әлеге шәхескә карата кызыксыну яткан. Bildim dünyada sen barın, hem min ağından nasip yarım seni küttüm.
bir gene qaradın gözüme sihri qaraş süzsüz gene aşık ettin Qaynar suyu uşağında dürlep yanı gırkem senin bilen birge tatlı suyu utrağında qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə qalıyıq ikəv gənə Qarашın irkəli canımna Sizəm tılsımlı nazımna Sulışında Benim yürek hazır seni Sen tek birden birim öttüm yazmışımda Qaynar suyu uşağında dürlep yanı gırkem senin bilen birge tatlı suyu utrağında qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə Kili kili yanıma kili kili yanıma qalıyıq biz məngəgə qalıyıq ikəv gənə qalıyıq ikəv gənə Булат Нәҗиповның «Кире борма» дип аталган җыры әле хит парадыбызга узган атнада гына кергән булса да, бу атнада инде ул 13-нче. Син татар шәхесләреннән кемгә сокланасың дигәч, ул озак уйламый гына Әмирхан Еники ди. Ул әсәрләрен ничектер гади халыкчан язган бит. Бу гадилек һәркемгә дә бирелми. Аның өчен үтә дә сәләтле булырга кирәк диеп, Әмирхан аганың иҗатын улы бәяләде безнең җырчы егетебез. Син жаным икән, йөрәгемә сир иткән. Сине сагынган чагымда чәчкәләр тотып киләм. Кире борма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне. Кире борма гөлләремне, йөрәгемне. Сиңа гына бүләк итәм сөюемне.
Татар дөньясының күренекле шәхесе дип Фирдус Тимаев Туфан Миңнуллинны саный. Туфан әфәнде татар дөньясы өчен, татар теле өчен, татар тәрбиясе өчен җанын бирде. Тугры сүзле булды, шуңа мин аның белән бик горурланам ди Фирдус. Җыр сәнгатеннән аның өчен беренче урында Илһам Шакиров тора. Илһам ага турында ни генә әйтмәсеннәр, нәрсә генә сөйләмәсеннәр ди ул, барыбер легендар кеше. Аннан фикер сорасаң, ул кыска гына менә дигән итеп әйтә дә бирә. Аны тыңлагач башта көләсең, аннары күпмедер вакыттан уйга каласың. Кара, дөрес әйтә бит ул дип. Алыштырмам сине беркемгә, нур булып балкисың күңелдә. Йөрәк түрем синең эшенле, толсын бардыр сөюк эшендә. Яратам, яратам, яратам. Сүзләремне меңкә яңратам. Мине башка кирәк түгел. Тик син генә минем күңелдә. Яратам, яратам, яратам. Сүзләремне меңкә яңратам. Мине башка кирәк түгел. Тик син генә минем күңелдә. Бигрәк шәп җыр. Кем җырлый бу җырны әби? Казаннан bir колхозник, Фирдус Табаев дигән малай. Димәк, Раббым шулай яраткан, үзе сине миңа караткан. Гомер буе аклык янәшә, бәхет бер диеп өндәшә. Яратам, яратам, яратам. Сүзләрне меңкә яңратам. Мине башка кирәк түгел. Тик син генә минем күңелдә. Яратам, яратам, яратам. Сүзләрне меңкә яңратам. Мине башка кирәк түгел. Тик син генә минем күңелдә. Диана Тажидинова башка сәхнәдәш коллегаларыннан аермалы буларак татарлар арасында үрнәк шәхесне эшмәкәрлек өлкәсеннән сайларга булган. Ул Forbes журналында топ хатын-кызлар, топ эшмәкәрләр исемлегенә кергән Мөслимә ханым Латыпова. Тырышлык, максатчанлык сине иң итә. Әлеге ханым мисалында моны ачык күрергә була ди Диана Тажидинова. Язлар килде, күңелләрдә ташкан, исрәмин, шомарт исенә. Без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынып, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү. Шымыр чәчәк аткан язгы кичтә, бүләк иттең гөлләр бәйләме. Мәхәббәтән исереп йөргән шаклар, көтеп алган сөю бәйрәме. Исеңдәме, иркәм язгы кичләр, тәүге сөю, тәүге үбешү. Таң аттырган шаклар капка төптә, көткән шаклар кабат күрешү.
Музыкаль каймакның 10-нчы баскычында каты сүзле җырчы кызыбыз Шәшкә. Шәшкә үзе өчен һәм илебез өчен күренекле шәхес дип президентыбыз Рөстәм Нургалиевичны атый. Минем белән күпләр килешерләр мөгаен. Аллага шөкер, ил көннәребез тыныч, тамагыбыз тук, үз башларыбыз бөтен. Бу җитәкчебезнең эшчәнлеге дөрес сәясәте нәтиҗәсе бит дип ил башлыгы белән горурланды ул. Чынлап та шулай бит. Artlarımdan kalmıysın. Oy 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 emin yalındıran bir tapkır ağız püşke şanlıysın. Işanmayayım yegit halkına, şuna da özümni yaratan, özümşe yaşayayım min hazır. Dilesen yarattırır gariza, dilemezsen şavabım nazır. Birinci məhəbbətim tügül, ikinci, üçüncü, bəlkə cidinçidir. Ümitlənib yürüysən ardımdan qalmışam. Прости, дорогой, min özümə xuşam. Oy, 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 restoranlar, büləklər, süzüləri baldan da tatlırak, Kıyaşlı bülək itəm desəng də, İrikli turmuşum yaxşırak. Şuna da özümni yaratamın, özümşə yaşayayım min hazır. Diləsən yarattırır gariza, diləməsəm cavabım nəzir. Sən mənim birinci məhəbbətim tügül, ikinci, üçüncü, belki cidinçidir. Ümitlenip yürüysen ardımdan kalmışam. Прости, дорогой, min özümə xuşam. Qarali, televizordagi jırçılar bütünüsü bir konsertda. Muzikal qaymak konserti. Finalist il-yigit Rüstem Sakirov, Ilmira Nag'imova, Ildar Ahmetov, Irka Landish, Munir Rahmayev, Shashka, Rizat Zinira Ramazanovlar, Ilisov ham tag'in bekub tanilgan jırçılar. 25 mart Filarmoniya 297-43-77. 6 yaştan өлкән тамашачылар өчен. Концертның генераль спонсоры Зенитбанк группасына кіруші Дивон Кредит акционерлық банка. Бик зур концерт құрарға келесізме? Келіге! Илназ Бинвалиев, Илдар Ахметов, Ландыш, Әлфина Асқамова, Винарис Ильегет, Закир Шахбан, Ойгел Рахимова, Рамиль Галимжанов, Ирке, Илмира Сулейманова, Рамиль Шарапов, Дина Рафаэль Латиповлар һәм башкалар. 14 апрель Самара, Киров мәдәният йорты. 6 yaştan өлкән тамашачылар өчен. Халыкара Татар җыры эстрада фестивале 7-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Гала концерт 16 апрель Крокус Сити Холл. Илмира Наг'имова татарлар арасында чын мәгънәсендә бөек шәхес дип Каюм Насырыйны саный. Аны юкка гына татарның Ломоносовы дип әйтмиләр бит. Шуңа горурланам ди. Ә Илмираның алтын балдаклар җыры бу атнада хит парадыбызда 9-нчы урында. Шын күңелдән сөйгән ярлар, алмаша алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән суқмак. Алтын балдак, саф хисләрне бәхеткә илткән суқмак. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Алтын балдаклар бирештек бер генә булсын инде. Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине. Балдак түгәрәк, ошыда шигедә юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем шундый юк. Сиңа булган хисләремдә җаныкаем
şonday yok. Altın baldaqlar birleştik birgene bulsun indi. Ömür yollarını öterge sayladım var seni. Altın baldaqlar birleştik birgene bulsun indi. Ömür yollarını öterge sayladım var seni. Миңа татар жанлы журналист Римзил Вәлиев эши. Аны күпләргә үрнәк итеп куярга була. Ул татарча сүзләр белән кагаз гына буямый, ә чынлап торып милләт өчен тырышып хезмәт итә ди Илзидә Госманова. Менә шулай төшләремә керә алан диеп җырлаучы кызыбыз үрнәк шәхесләр рәтенә каләм әһелләрендә кертте. Телияш кызыл балам Şık cemeldi yüzüne de Mehabbetine sağış ettin Tır almadın sözüne de Düşlerime kire alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Düşlerime kire alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Alan Türkiye kızıl balan Yazların şeşek ota Şulak şeşkelerge qarab Күңелем сиңа кайта Düşlerime kire alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Düşlerime kire alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Исемен йөрәккә чигелгән диеп җырлаучы Гөлназ Халикова хит парадыбызның 7нче баскычында. Гөлназ, синең өчен үрнәк алырлык күренекле шәхес ул кем дигәч, бер сүзсез Венера Әхәт кызы Ганиева ди. Чөнки мин анда укыйм, аны бик хөрмәт итәм һәм аннан чынлап торып үрнәк алам. Венера апа кебек зур дәрәҗәләргә ирешеп булса, бу минем өчен бик зур мәртәбә булыр иде ди Гөлназ. Yıldızlı tünlerim minsizden Sıradım yıldızının yaktısın Yalvardım köklerge dik jirde Tabaldım canımının yartısın Bir nazga bir hiske direnip Yaşarge ömürler birilgen Canımının yartısı sindiyip İsmin yürekge şigilgen
яшәү бәхете. Бер назга, бер хискә төренеп, яшәргә гомерләр бирелгән. Җанымның яртысы син диеп, исемең йөрәккә шигелгән. Шигырьләр укырга яратучы Илдар Әхмәтов Муса Җәлилне һәм Хәсән Туфанны чын мәгънәсендә татарның тугры уллары, үрнәк күрнекле шәхесләре дип саный. Хәсән Туфанның язмыш синең тез астыңа сукса, син аның якасына ябыш дигән сүзләре генә дә ни тора бит ди. Уйлап карасаң, чынлап та шулай бит. Күндә киләм синең юлларыңа, узганыңны синең көтәмен. Алында шул бары күреп кенә, яры битсен яры бүтәннең. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрен, җиңел булмаса да түзүе. Иштем сиңа кирәк түгелеңне, әрнетәсем килмәй күңелемә. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын. Әйтелмәгән әле сөюләрен, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрен, сагынудан сине туймамын. Алина Сафиуллина татарның күрнекле шәхесе диеп Минтимер Шәрипович Шәймиевны саный. Ул оста сәясәтче, татар моңын, татар җырын ярата. Һәр артистны диярлек исеменнән белә. Кыскасы, монда комментарийлар артык ди ул. Өр-яңадан башлыйк әле дисең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән җаным, нишәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бит чиге бар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бит чиге бар. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Ел фасылыбызга туры килгән җыры белән Эльмира Сөләйманова музыкаль каймакта 4нче урында. Күрнекле шәхесләр исемлегенә ул Хания Фәрхине кертә. Мин аның җырларында үстем, ул минем өчен чын шәхес.
Жырлауы, тауышы, костюмнары сәхнәдә үз-үзен тотышы миңа барысы да бик нык ошый ди Эльмира. Ул хәтта Хәния ханымның 80-90 елларда чыккан аудиокассетларын да саклый. Беренче тапкыр ул Хәния ханым белән Барс медиа оешмасына килгәч танышкан. Һәм моннан 6 ел элек алар бергә бер сәхнәгә чыкканнар. Анысын да яхшы хәтерлим ди Сөләйманова. Чәчләремә кагылып үтте яз иле, без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре, башларымның шул чак әйләнгәннәре. Ташый сулар кагылыкым, кайтарып ярларына, кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңарды. Яшик гомерне яз итеп яратылып, яратып. Яшик гомерне яз итеп яратылып, яратып. Сез икән дип сайрый кошлар талларда, паралап сайрар өчен туган аларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда, яратабыз шуңа матур язларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда, яратабыз шуңа матур язларда. Ташый сулар кагылыкым, кайтарып ярларына, кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Дамир Зинатуллин хәзер музыка клиентында укыгач, аның телефонының плейлистында Хайдарбигичев, Фәхри Насреддин җырлары. Шушы шәхесләрнең җырларын тыңларга кушалар иде. Хәзер исә ошап китте. Аларның җырлау манералары чынлап та үрнәк алырлык диеп, ул күренекле шәхесләрне җыр өлкәсеннән билгеләп узарга булды. Яратасыңына килә, яратыр яр булганга. Күңелемә сайрар кошлар, сандугачлар куныганга. Кошлар сайры йөзләре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Кошлар сайры йөзләре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Яратушы булганда, бер-береңә гашык барлар, уртакы якырганда. Кошлар сайры йөзләре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Кошлар сайры йөзләре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта. Җилләренә урап үтә, ярың булса янында. Яши алганда сыйыны, басып сайрар талыңа. Кошлар сайры йөзләре, күл буенда таллыкта. Яратканга көннәребез, үтә безнең шатлыкта.
Бу атнада музыкаль каймакның көмеш баскыч хуҗасы Лия Шамсина. Ул Вәсилә Фәттахованы үзе өчен үрнәк үлге итеп куя. Лияның җырчы карьерасы да нәкъ аның җырларыннан башланып киткән икән. Дуслары белән яшәү ямлы, дуслары белән күңелле, дуслары белән аралашу озын айта гомерне. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Яқты йылдыз, ай нурыдай балкыйсыз. Бу тормышта шын кешесез, шуңа җиңел атлыйсыз. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Эшуйны кулыгызда, сау сәләмәт яшәгез дип, гөл чәчәм яллагызга. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Музыкаль каймакның абсолют хиты Дилия Әхметшинада. Аның «Сине уйлап» дип аталган җыры бу атнада иң булып санала. Әмма Дилия өчен татарлар арасында иң үрнәк шәхес ул СССРның халык артисты, пианист, педагог Рөстәм Яхин. 400-дән артык җыр, романслар иҗат иткән шәхес белән горурланмый мөмкин түгел ди Дилия. Шулай дуслар, хит парадыбызда 15 популяр җырчының 15 популяр җыры яңгырады. Һәм аларның һәммәсенең дә татар дөньясындагы үрнәк ала торган, горурлана торган шәхесләре белән дә танышып чыктык.
Дөресен әйткәндә, мин шушы шәхесләр исемлеге кабатланыр дип уйлаган идем. Юк икән, дахиларыбыз шөкер җитәрлек. Шуңа үз халкыбыз белән горурланып, эз калдырган шәхесләребезгә сокланып, күрнекле татарлар исемлеген тулыландырып яшик дигән теләктә калып, матур җырлар да күбрәк тыңлыйк дип, мин Алиса Җамалиева сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.